Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Ишегаллары кешеләр өчен уңайлы булсын. 7-нче комплекста яшәүчеләр депутатларга теләк тәкъдимнәрен җиткерде. Алар нинди Лилия Гатина белде. Сайлаулар гадел булсын өчен чалда күзәтүчеләр өчен укулар оештырдылар. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Краскалар урынына төсле баллончиклар, кагаз урынына бетон плитәләр. Чаллыда граффити буенча фестиваль узды. Катнашучылар белән Мәрьям Файрушина аралашты. Мондый ишегалларын һәркем булдырырга теләячәк. Чаллыда безнең ишегалды программасы кысаларында очрашулар дәвам итә. Программа 5 ел дәвамында республиканың барлык шәһәр һәм район үзәкләрендә күп фатирлы йортларның ишегалларын төзекләндерү бурычын куя. Очрашуларның чираттагысы 7-нче комплекста узды. Лилия Гатина сюжеты. Мы сейчас в данный момент рассматриваем 3 дома: 726, 725 и 707. Безнең ишегалды программасы кысаларында очрашу кич белән кешеләр эштән кайткач оештырылды. 7-нче комплекста яшәүчеләр сүзләренә караганда, алар өчен иң мөһиме йорт янында балалар һәм спорт майданчыкларын булдыру, ял итү урыннары ясау һәм юлларны төзекләндерү. Бик теләр идем, чтобы безнең монда тротуарларны обновили, юлларны, парковканы, качели, бүтін детский площадканы, инде футбольное поле, охота, чтобы балалар велосипедта даже хотя бы могли покататься. Монда бит юлларда, бу юлларда велосипедта йөреп тә булмый. Моннан тыш кайбер йортларда мөмкинлекләре чикле кешеләр яшәвен дә онытмаска кирәк ди шәһәрдәшләр. Алар өчен пандуслар булу мөһим. 7-нче комплекста тагын бер кискен проблема парковка урыннары җитмәү. Машиналарны кешеләр еш кына тротуарларга куеп калдыра. Күптән түгел комплекста янгын булган. Урынга янгын сүндерү машинасы керә алмаган. Подъездларга балаларга коляскалар белән керергә пандуслар бик сорыйлар инде. Хәзер яшьләр бәбиләрне алып кайталар бит инде. Кирәк пандус. Мине бик беспокоит. Менә шушы угол. Ни скорый киралмый, ни пожарный үтәлмый, ни машина үтәлмый. Халык фикри исәпкә алыначак дип вәгъдә иттеләр очрашуда. Шәһәрдәшләрнең барлык теләк тәкъдимнәрен дә язып алалар. Алар Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында теркәләчәк. Ведомство бүгенге көндә ишегалларның паспортларын булдыру эше белән мәшгуль. Алга таба аларны төзекләндерүнең 4 моделе эшләнәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 8 сентябрьдә республикада Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар узачак. Чиста сайлаулар өчен корпусы иҗтимагый хәрәкәте күзәтүчеләр өчен укулар оештырды. Тавыш бирү көнендә алар сайлауларның ачык һәм гадел узуы сагында торачак. Ләйсән Ханова сюжеты. Ни в коем случае никогда не повышать голос. Это табу. Укуларда 160 кеше катнаша. Алар Татарстанның җәмәгать палатасыннан булган күзәтүчеләр. Узган елдан башлап аларга тавыш бирү көнендә иҗтимагый контрольлек итү вәкаләтләре бирелде. Наш наблюдатель — это в первую очередь арбитр от корпуса, от общественной палаты, от корпуса наблюдателей. Это арбитр, который, скажем так, смотрит за ситуацией абсолютно с неангажированной точки зрения. Это очень хорошее нововведение. Лекторлар күзәтүчеләргә төп бурычларын эш барышында үз үзләрен тоту кагыйдәләрен аңлатты. Ниндидер хокук бузулар булган очракта кемгә мөрәҗәгать итәргә, нинди очракта фото, видеога төшергә икәнен дә сөйләделәр. Физик әзерлектә, рухи әзерлектә мөһим ди чыгыш ясаучылар, чөнки эш 12 сәгатьтән артык дәвам итәчәк. Как нужно себя вести? Во-первых, нужно подготовиться, да? Прийти с хорошим настроением, выспаться накануне. Необходимо с собой иметь, возможно, препараты лекарственные, если у человека есть проблемы со здоровьем. Вот. И смотреть, как происходит избирательный процесс. И в случае, если наблюдатель видит то или иное нарушение, он может сделать как замечание, так и зафиксировать это на фото и видео камеру. 8 сентябрьдә сайлау участокларында 25 күзәтүчегә кадәр эшләр дип көтелә. Алар сияси партиялардан, кандидатлардан, җәмәгать оешмаларыннан булачак. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Саулык турында көндә кайгыртырга кирәк. Шәһәрдә хатын-кызлар сәламәтлеге көне акциясе оештырыла. Ул яман шеш авыруларын башлангыч очрында ачыклау максаты белән үткәрелә. Тулырак алга таба. Сугыш ветераннары госпиталендә хатын-кызлар сәламәтлеге көне акциясе 2нче тапкыр узачак. Анда барлык теләүчеләр катнаша ала. Гүзәл затларны белгечләр кабул итәчәк, консультациялар көтелә. Безнең поликлиникада эшләячәк мамолог, онкогинеколог. Бу тикшеренүләр үткән кеше иртә үзенең ширләре башлануларын белергә мөмкин. Монда тагын терапевт әлеп прием алып бара, анда да консультация алырга була.
Бу чара белән бер үк вакытта ачык ишекләр көне дә узачак. Шәһәрдәшләрне диспансерлаштыру кысаларында тикшерү узарган диләр. Кан анализы тапшырырга, ЭКГ ясатырга чакыралар. Хатын-кызлар өчен гинекологка күренү мөмкинлеге булдырыла. Һәр ел узам инде. Үземнең здоровье буенча просто мен ичердә белде, не хочу я так вот просто. Елда үтәм. Әле менә как раз диспансеризация үтеп, дневной стационарга йөрим. Таблеткалар ичәм, уколлар алам, электролечение алам. Табиблар билгеләвенчә, хатын-кызларга 40 яшьтән соң ел сайын маммологка күренергә тәкъдим ителә. Бу авыруларны башлангыч чорында ачыклау өчен кирәк. Беренче һәм икенче стадияларда диагнозланган яман шишне 80% очракта дәвалау була, ди табиблар. Сугыш ветераннары госпиталендә хатын-кызлар сәламәтлеге көне 24 август иртәнге 7дән көндезге 2гә кадәр узачак. Үзең белән паспорт, полис һәм снил салып килергә кирәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шалла урамнарын бизиләр. Уннар Шәрәсәм Сидоровка бистәсендәге кыймаларны иҗат җимешләре белән матурлады. Алар барысы да граффити All City 2.0 ачык яшьләр фестиваль бәйгесендә катнашучылар. Шалла, Түбән Кама, Казан, Ижау чараның географиясе бик киң. Тулырак Мәрьям Файрушин сюжеты. Граффити рәссамнар яки райтерлар үз проектларын ясау белән мәшгуль. Иҗат өчен туп кулланма, аэрозоль буяулар. Плитәнең размеры 3-6 метр. Шуңа баскычларга менеп эшләргә дә туры килә. Яшьләрнең күбесе КАМАЗ машиналарын сурәтли. Фестивальнең төп темалары Кама автомобиль заводының 50 еллыгы, Шаллы шәһәренең киләчәге һәм юл романтикасы. Бу фестивальдә күп кенә яңа ысуллар, яңа рәссамнар белән танышып була. Шуның белән бик кызыклы. Һәм инде безнең шәһәребез тагын да матурлык була инде. Яңа төрле матур менә шундый стеналар, яшьләр дә карап китә, бәлки балалар да шатланып, менә КАМАЗ ясалган дип шуны карый китәләр. Берәүләр өчен граффити рәссам булу яңалык икән. Бүтәннәрнең бу юнәлештә күп еллык тәҗрибәсе бар. Биредә үзе генә иҗат итүче һәм төркем белән бергә эшләүчеләр дә юк түгел. Фестивальдә катнашучылар иртәнге 8дән бирле аяк өстендә. Эшне кичке 4гә кадәр төгәлләргә кирәк. Призлы урыннар алучыларга акчалата бүләкләр тапшырылачак. Бик күңелле була, матур була. Кешеләрнең настроениесе күтәрелер, моны үтеп киткән кешеләр. Монда күп балалар кыш көне, көз көне мәктәпкә йөриләр. Граффити фестивале ел сайын узачак дип ышандыра оештыручылар. Димәк, Шаллыда якты һәм матур төсләргә бизәлгән урамнар саны тагын да артачак. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан Диния нәзарәте яшь килен һәм Айман проектларын башлый. Ул яшьләргә адреслана. Мөслимәләр өчен гаилә кыйммәтләрен ныгытуга юнәлтелгән тематик очрашулар булачак. Алар шаригать һәм татар милли гореф-гадәтләр күзлегеннән чыгып, никах темасының төрле мәсьәләләренә багышлана. Очрашулар һәм видео дәресләрдә яшь киленнәргә милли традициялар, бәби чәе, бишек җыры, кыз озату һәм башка, никахның дини һәм хокукый яклары, хатын һәм ирнең бурычлары һәм хокуклары, мәһр һәм никах килешүе, хатын-кыз һәм ират психологиясе кебек мәсьәләләр турында сөйләнәчәк. Проектта катнашу өчен яшь чикләве юк. Айман иратлар проектында ислам кысаларында шәхси һәм рухи яктан үзәргә әзер 18 яшьтән өлкәнрәк булган иратлар һәм егетләр катнаша ала. Аларның атналык очрашулар, җитди практикалар, спорт һәм бик күп яңа гыйлемнәр көтә. Бу сезгә очрашу соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? Пеплас! В магазинах Пеплас всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц. Ищите идеальное сочетание стиля, комфорта и технических характеристик? Представляем кроссоверы и внедорожники Хавейл с выгодой до 270 тысяч рублей. Единственный официальный дилер Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40.